Ерак араларны якынлаштырып, балалар аркылы бер-берсен туган иткән кешеләрдән алдагы котлау хатын алдык. Бүген безнең кадерле кодагыебыз Валиева Миләүшә Ринат кызы матур туган көнен каршы ала, дип башланган Татарстан Республикасы Буа шәһәренә юлланган Иске Кулатка бистәсеннән килгән котлау хаты. Аны безгә кодагылары Рәшидә Идрисовна, балалары Галия, Лилия, Марат гаиләләре белән һәм Абушаевлар гаиләсе, кодасы Ринат Кәлимуллович, кодагысы Мәрьям Кәлимулловна бала аныклары белән язганнар. Бүген кадерле кешебезне, сөекле кодагыебызны кайнар котлап китәсебез килә. Үз гомерләрендә алар кодабыз Вәсил белән татулыкта, мәхәббәттә гүзәл чәчкәләрен, кызларын тәрбияләп үстергәннәр. Бүген бәйрәме уңаеннан без кодагыебызга, кода белән икегезгә дә олы рәхмәтләр җиткерәсебез килә. Сезнең матур тәрбияли алу аркасында балаларыбыз бик бәхетле гомер итәләр. Шөкер, Сиринәбез дә, Илсияребез дә бик уңган, булган, тыйнак, сабыр һәм кеше күңелен күрә белүче балалар. Без әле артык күп түгел генә сезнең белән танышсак, якынлашсак та, әллә ничек кадерле туганнарга әверелә алдык. Бу эштә сезнең ачык шат күңелегез ярдәм итте. Алда да Вәсил кодабыз белән исәнлектә, саулыкта, бары балалар, аныклар бәхетенә генә куанып яшәргә насыйп булсын. Без сезне нык хөрмәт итәбез. Әти-әни балаларын бәхет теләп үстерә. Алга атлап барыр өчен терәк була, көч бирә. Улларым да, кызларым да насыйп ярын тапсын ди. Һәр яңа таңалар өчен матур булып атсын ди. Кодагый булганнар мәгънәле булсын иде. Кияү киленнәре белән аңлашып торсын иде. Шит гаиләгә барып кергән кызың өчен бигрәк тә борчулы хисләр һәр вакыт туып тора йөрәктә. Бүген менә кодагыйның бәйрәмен котлар идек. Барысы өчен дә аларга рәхмәтләр әйтер идек. Капкадан килеп керүгә хөкем сөрә, пөхтәлек, бакчадагы гүзәллеккә исең хушың китәрлек. Кодагы гөлләр үстерә, тәмле итеп пешерә, сәламәтлек бирсен Ходай шундый уңган кешегә. Борчуларны уртаклашып, шатлыкларны бүлешеп, шөкер Алла яшибез без кунакларга ирешеп. Кодагый, тәбрик итәбез, котлы булсын бәйрәмең. Шын күңелдән бүләк итәбез шушы шигырь бәйрәмен. Һәр чак шулай тату булып, яшигәле бергәләп. Пар канатың кайрылмасын, гаиләң булсын түгәрәк. Игелегең меңе белән кире кайтсын үзеңә. Балаларың, аныкларың карап торсын күзеңә. Йортыңда тынычлык булсын, килмәсен кайгы хәсрәт. Барысы өчен кодагыебыз зур рәхмәт. Кадерле Миләүшә Ринатовна, Иске Кулатка якларыннан сезгә дип матур җырда юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, туган көнегез котлы булсын.